Xayrlı күн, hürmetli cemaat. Менә уйлап тордым баш ватып. Кайсы телдә сөйләргә. Башта уйлаганым урысча сөйлим дип. Соңына мен әйтәм. Иң беренче без бит татар, үз милләтебез хакында кайгыртып йөрибез. Шуңа күрә әйтәм, әйдә. Ахыргы мизгелдә шундый фикер килде дә. Нәрсә әйтәсем килә, менә бер вакытта бер туган теге шул абыйыбыз авылда барсам, ул безнең авылның татар шите бар. Хәзер калды бераз дидем инде. Инде яңа төзелгән районы инде Новостройка дип атыйлар. Шунда күчтеләр дә ул. Бер вакытта барсам, арт якта 35 сыер аңламтың ничек инде аңламас түгел инде. Ышанмассыз, 35 сыер тотадыр. 35. Инде 90 еллар булдым ул. Менә күрсәтәдер сәнәк. Тән кулларым кәкрәй битте ди. Шунда үзе пешән тауып итәдер, эшлидер. Шунда миңа ул әле Шаянга барганда шунда редакциядә да хатта бер Шаяндагы хатын кызлар һәммәсе мине беләләр, шунда бер бүлмәдә сөйләшеп утырабыз менә ди. Шулай 35 сыерым булды ди, сатып район үзәгенә күчте. Шунда тора инде. Шуны әйтәс килә, ул бер вакытта шул теге эшләп ятканда мин килдем. Миңа әйтә, казак арасында без торгач, инде без теге мазак өчен ул бүтән халыкта да бар инде. Үз телендә сөйләшәң алай түгел. Менә казак татарча сөйләшә, ул мазак булып чыган ничектер. Кызык әле. Теге безнең икенчеме бүлек отделение, ягъни совхозның казак балалары килеп ничекти шилек. Ведро как у вас будет? Мен әйтәм, шилек. Булар көләләр, без әйтәләр, шаркылдапмы шул көләләр. Аларга кызык. Алар янында татары яшәмәгәч кызык. Без менә казак сүзләре кызык тыела безгә. Шуңа күрә без кайсы вакытта теге Ани мәрхүм белән теге спорлашып китсә, әллә Ани мәрхүм ачуы килсә, бу астапралдай ди. Казак телендә алар астагфирулла дигән мәсәлән ничектер уңай чыкмый. Шуңа күрә алар кайсы сүзләрне астапралдай дип. Алар урыс телендә сөйләгәндә акцентлар юк, яхшы менә. Бездә бит ж дип әйтәбез, аларда анда юк. Шуңа күрә шунда да алар гарәп ничектер менә шул ук гарәп теле уңай ятлап булмый. Чөнки алар гарәп теле аларга бераз катлаулырак безгә татарга караганда. Ул бәлки бездә гарәп сүзләре күбрәк куллана микән? Аның әллә безнекеләр күбрәк катнаштымы гарәпләр белән? Сирен белмим инде мин, кызганычка каршы. Шуны әйтәс килә. Шул менә шунда торды да сәнәккә таянып миңа бераз мазак итеп, казакча әйтте. Казакларның бер әйтемен. Нәрсә инде? Казакча әйтсәк кимпер дидер, имәсәм әбине кимпер диләр. Катын бала ди, катын баламы асрау уңай эмес ди. Ягъни ягъни ни монарга ашкандыр, миңа ашты дип уйладым әле. Ягъни ул хатынны асрарга җиңел түгел имеш. Казак халкында әйтәләр. Хатын бала асрау уңай эмес ди. Шулай дип әйтте. Шуны мин уйлап тордым да инде. Теге бездә һәр кайсыбызда психология шундый. Бер кеше сезгә бер нәрсә турында сөйли. Әгәр дә сез акылдан шашмаган адәм булмасагыз, ул күбесенчә без шундый менә гадәттәгечә кабул итәбез. Белмәгән нәрсәне ышанасыз. Әле бер вакытта миңа базарда бер сәгатьтә канарейкалар, алар канар утрауларыннан булгач, шуңа күрә алар канарейка дип атыйлар дип мин аны ышандым, чөнки минем белемем 0, 0. Шуңа күрә мин аларны ышандым. Соңыдан аңладым, укыдым, ул дөрес түгел, хак түгел икән. Шуның шикелле күбесен менә мин кемдер белми, бәхәсләшә башлый. Ул теге кулыңда коралың юк,
гаскәрең юк, каршы чыгарга тырышасың. Шуны ошата ул. Белмәсәң, спорлашмыйсың, бәхәсләшмисең. Шуны мин әйтәс килә, ул шулай дигәч, мин аны кабул иттем дә, бәлки шулайдыр уйладым да. Ул җәмәгать эш авырлыгы алай түгел, минемчә. Менә ничек инде. Нервы ди. Теге базарда бер Азербайҗан ир кешесе мин сөйләгән менә ирләрдә йөрәк авырумы, әллә шул нәрсәдер киттем сөйләп. Шул теге авырлык китерә нәрсә, йөрәк авыру нәрсәдер. Ул миңа әйтә. Хатындан ул ди. Йөрәк авырта ди, хатыннан ди. Чөнки кайсылар хатыннар идарә итәс килә. Балларын алар теге урысча әйтмешли, материнский инстинкт алар шуны идарә итә, алар балларын да җитәс килми. Менә картайганда яныма килмәсләр баллам ди, алар бит якын. Ирне бит алыштырга була, ул сиңа бер туган түгел инде. Ул уйлый мәңгегә бирелмәгән дип. Шунда да картайганда баллары китеп кала. Унта теге татарда әйтәләр бит. Гади рәвештә бар, я һәм әдәби рәвештә бар. Гади имеш. Башта әдәбиятны әйтим әле. 10 балаң булганчы бер аксак картың булсын диләр. Гади инде халык ара әйтәләр, халыкта әйтәләр инде 10 балаң булганчы ди бер усрак картың булсын яныңда ди. Шуны шикелле бу инде хатын кыз уйлыйдыр бәлки, менә ачуланыр инде кемдер. Тур әйткән туган да яратмаган ди. Туганна да ярамаган ди. Бәлки, шуны әйтәс килә. Ул менә теге елгалар башлана бит шишмәдән. Шул кебек бер гаиләдә мәсәлән бер проблема, елгалар да таралып китә кайсы вакытта. Төрлесе бар антыга, елга әйләнеп китә, шул шикел сирәк булса да, адәмнәр дә ул тормышта бераз таралып китәләр. Менә сезгә әйтәсем килә. Урысча әйтәләр. Гаеплелеген, сине гаеплелегеңне сиңа сеңдергә, шандырырга тырышсалар, сиңдән ул максаты бар, ул кешенең идарә итәс килә ди. Шул гаеплелек. Инде редакция эшләгәндә дә аңлыйдыр. Менә мәсәлән, ул безгә бергә эшләгән урыс малае атасы Черкес миңа әйтәдер, безне җитәкче хакында. Ул ди безне гел гаепле, үзебезне сизеп торсын дип, шулай дип әйтәдер. Ул инде эштә. Гаиләдә була, кайсы вакытта хатын-кызлар гел гаепле итеп тора. Теге әти мәрхүм инде балалар үскәч инде әни яклы бит алар. Виноват булдым дип мазаклап кына куядыр. Инде шанды инде элеккечә инде кудрәтлеген, усаллыгын кайсы вакытта күрсәтә алмый, чөнки балалары ана яклы күбесенчә. Шуңа күрә. Шул менә әйтәләр. Аны менә бездә базарда таҗиклар шулай сөйли. Килә ди, ир кеше ди, хатын белән ди, аяк киемен сайлый, иргә ошый хатына шамый, шунысы ул хатынына буйсынып, шуның сүзенә шанып китеп кала ди. Ир кеше баштан тотынган инде ул шул. Мин анага буйсынам, миңа булай җиңелрәк дип хатын-кыз. Җәмәгать менә вакыт бетсә, мин фикерләрем белән уртаклашып өлгермәсәм, икенче бүлекне тыңларсыз инде. Чөнки мин менә тирәнрәк мәгънәдә шушы хакта сөйлим дигәнем. Кызганычка каршы вакыт тиз узып бара икән. Менә шул аяк киеме хакында мин инде тамамлап бер генә әйтим дә, соңдан икенче теге теманы дәвам итәрмен икенче чыгарышта. Монда бер судта эшләгән ни адвокат бул бер кыз. Ул мине теге мин аңа түбәтәй кидем, күзлекләр кидем. Ул миңа бәйләнергә тотынды. Инде теге урысча әйтмеш женихались. Ул килешми сиңа ди, түбәтәй белән күзлек алып ташла ди. Тик мин әйтәм, уйлап торам, мин бит үзем хакында уйларга тиеш. Минем күзем мәсәлән бераз травмадан соң ул теге кояшка бик нитми, йомылмый бик. Шуңа күрә авыр миңа. Ул имеш шит кеше нәрсә уйлап куйыр икән шуны дип. Инде тагы әйтәсем килә, аннан башка тагы бер кызык мезгеле булды. Аны инде сезгә икенче чыгарышына дәвам итеп сөйләрмен. Шуның белән рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Аңладыгыз, миңа гаепләмәдегез. Бигрәк тә хатын-кызлар безнең шибәркәйләр шулай миңа гаепләми, инде мине дип